Сағыз. Болды. Дәріслеріні әзірләп бітірдім. Хәзер сен куасың. Хәзер сен куасың. Ай, Симка, булаш, ябыштым мин. Селкенмей тор әле. Ай, нинди ябышкак син. Симка, без мине монда калдырмыйбыз бит. Калдырмыйбыз. Тик син, Нолик, озакка ябыштың бугай. Дим-Димыч, ярдәм ит. Не болды? Менә бу акыем Ноликны эләктерде дә җибәрми. Ой, бу бит минем сагызым. Менә рәхмәт, Дим-Димыч. Хәзер мин аннан ничек ычкындырабыз инде? Мин беләм, аны катырырга кирәк. Бер вакыт мин сагызга утыргач, әништәнемне туңдыргычка тыкты. Сагыз катты да җиңел генә купты. Суыткычка керергә теләмим мин. Курыкма, Нолик, мин синең янда булам. Тотыныгыз, озакка түгел бу. Нәрсәгә тотынырга? Сагыз мине үзе тотып тора. Симка, нишләп бүлмәдә җылы һәм монда бик салкын? Хәзер аңлатам. Суыткычта махсус торба буенча сыйыклыкны куучы насос бар. Торбаның бер өлеше суыткычның эчендә урнашкан. Анда сыйыклык парга әйләнә дә җылылыкны үзенә ала. Торбаның бу урыны суына, ә суыткычның тышында калган өлеше киресенчә җылына. Чөнки анда пар яңадан сыйыклыкка әверелә. Эчтән алган җылыны яңадан чыгара. Менә шулай. Җылы якларга бераз сыйды хәзер. Ярый. Мин җылы киемнәр алып киләм. Мин нишлим? Көт мине монда. Дим-Димыч, аш! Әнисәй, бездә җылы киемнәр бармы? Нәрсәгә ул сиңа? Кирәк. Я, дөресен әйт, ни булды? Фиксиләр тормышында хәтәрлекләр җитәрлек. Караңгы туңдыргычта фикси юлыннан тайпылып эшли ала. Әз генә игътибарын югалтса, аның кер юу яки савыт саба юу машинасына эләгүе дә ихтимал. Сак булмаса, аны ток та сугарга мөмкин. Әгәр дә җайланмада кыска ялганыш булып янгын чыкса, тизрәк качып котылу юлын кара. Кешеләр алар фиксиләр турында уйлап та карамый. Теләсә кем алар өстенә әйбер төшерергә, таптап китәргә, ишек белән кысарга мөмкин. Вакытында өлгермәсәң, кыскасы, фиксиләр, игътибарлы һәм сак булыгыз. Саклагыз үзегезне, фиксиләр. Берни дә аңламыйм. Монда иде бит ул. Мискин Нолик, каян эзләргә инде хәзер? Әнисәй, кара, эзләр. Нолик, син исән. Нык куркыттың син мине. Ничек чыктың син аннан? Үзең сөйләдең бит миңа. Суыткычның ничек эшләвен. Суык торбаны таптым да, шуның буенча үрмәләп җылы өрешенә кадәр бардым. Синнән төтен чыга. Тизрәк суытырга кирәк сине. Нәрсә? Кая? Суыткычка керергә теләмим. Тукта, шаяртам мин. Ничек каткан, тешең сынар. Нәрсә, аны тагын чәйнисеңме? Юк, билгеле. Анда Нолик үтерде бит. Ябыштырма
Бар, үпкәләмә. Чиләккә ташлыйм мин аны. Кара аны, читкә төшмәсен. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде.